Адам баласы якты дөньяга бик кыска вакыт кына яшәр өчен туа шул. Хөрмәтле якташыбыз Шәүкәт Исхак улы Кузяев 16 гыйнварда 59 яшь тутырган булыр иде. Бүген туган көнендә аның 51 кичәсен үткәрү безнең өчен аңлатып бетергесез, йөрәк яралый торган кайгы. Күзләремнән яшьләр туктаусыз агуын бер генә дә бастырып булмый шул, дип яза әлеге хәтер хатын тормыш иптәше Алсу Софиулловна. Иртә белән уянам да, озак кына күземне ачмаска тырышып, синең сулышыңны тыңларга керешәм. Бәлки, бу кайгым минем бер мәллек куркыныч төш кенә дип озак уйланып, хыялланып ятам. Юк, синең яткан урының суында. Бисмиллахны әйтеп, түшәктән аяк басам да, ни эшләп кенә киттең бик иртә дип үксеп елап сине үртәлим. Гадәттәгечә плитәдә кайнап торган чәйнегемне күргәч, синең эчә торган бакалыңны да табынга куям. Әмма ясап куйган шәйләрем дә суына. Ашларым да тәмам тәме югалып, көннәрем караңгылана. Бу дөньяда ялгыз калдырма, Раббым, парлы канат кагып яшәргә насыйп әйлә. Тигез гомер бир дип юкка гына картлар дуга кылмыйлар икән. Үзең белән ярты йөрәгем, бөтен җанымны алып китеп бардың. Үзең киттең, ә өйдә, йортта синең исең, синең төсең калды. Һәр сүрәтеңне кат-кат кулыма алып күкрәгемә кышам. Ясың, Раббым, нигә генә миңа бу газап, нишләп кенә мине ялгыз иттең дип ялварам. Беләм, ишетәсең син мине. Зиратыңа озак кына карап торып, үпкәлим дә, кайгымнан саргаеп үкси-үкси елыйм. Яннарымда булсаң, Алсуым, елама әле син дип тынычлатыр идең. Җылы кочагыңа алып, һаман мине яратыр идең. Бик авыр булды китеп баруларың. Бала оныкларыңны да ятим итеп, дус туганнарыңны да ялгыз калдырдың дигәндәй. Никадәр синең ниятләрең, хыялларың иде, сөйләп кенә дә бетергесез аны кадерлем. Көчле булырга үземне өндим, әмма күпме генә көрәшсәм дә булдыра алмыйм алтыным. Җитмисең, бик җитмисең минем янәшәмдә. Кайда гына бармыйк, бар мәҗлесләрдә дә син бит күрешү үзәгендә булдың. Ягымлы елмаюың, һәр вакыт аңлавың белән күпләрне үзеңә җәлеп итеп, матур яши белдең. Шуңа да сине озатырга бик күп дус туганнарың, авылдашларың җыелдылар. Барча килгән кардәшләребезгә, авылдашларыбызга да кайгыбызны уртаклашырга килгәннәре өчен рәхмәт укыйм. Раббым, парлыларга минем сыман аерылу газабы татытмасаң иде дип ялварам. Кар бураннар белән китеп бардың. Көтмәгәндә хуш та димәдең. Үзең дә син өйгә бит әйләнеп кайтмавыңны җаным белмәдең. Күзләреңне йомдың мәңгелеккә, язмышлардан узмыш була алмас. Киткән җирләреңнән йөрәккәем яңадан шул инде килә алмас. Өйнең тәрәзәсе моңсу карый, әллә ул да сизә кайгымны. Синең белән бергә иң бәхетле искә алам булган чагымны. Китеп бардың, күзең йомдың да син. Балаларың калды ятимнәр, ялгыз канат кагам яраланган, аккош сыман мин дә шул көннән. Авыр җаным, синсез өй каралды, моңсу ата хәзер таңнарым, сагышлардан сарып иелделәр бакча буендагы талларым. Моңсу күзләр минем белән бергә һавалардан яшьләр түктеләр. Бик аяныш сине озатырга, бар туганнар, дуслар килделәр. Яшәп тә син туя алмадың җаным, яңа гына туды оныклар. Килер әле бабай өйгә диеп, ышанмыйча һаман торалар. Тыныч ят син, күктән безгә карап дугаларым барып ирешсен. Тешләрендә генә булса да шул, җаныкаем, бәлки килерсең. Мәрхүмә милләттәшебез Шәүкәт Исхак улының ятар урыны Гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Хатыны Алсу Софиулловнаның тирән кайгысын уртаклашабыз. Алдагы җыр мәрхүмебез истәлегенә дуга булып барып ирешсен иде. Yazılar җиткәч, biraz sular кипкәч, ут
Утырттык біз қара қарлыға. Ашығып yıllar өтті, қарлығанар өсті. Yanlarımda yok deyip barğına. Uylayım irte kişte, unta olmayım hiçte. Varlığında yok para gözlerim. Koya koyayım iken, nişik juyum iken. Yüzümdeki sağış izleri. Koya koyayım iken, nişik juyum iken. Yüzümdeki sağış izleri. Sujiller ise, barlığanlar ise, digisimden çıkmay boğamam. Tanda yakın hisli, barlığanlar tüslü, qara küske yıllarını tobalamam. Uylayım tek işte, unta olmayım hiçte. Varlığanday qara gözlerim. Koya koyayım iken, nişik juyum iken. Yüzümdeki sağış izleri. Ayrılığını sizip, bağırlarını üzüp, istelege itip kaldırgan. Uylayman şul hakta, özüm isen şakta. Bakşalarda üser parlıgan. Uylayım irtek işte, unta olmayım hiçte. Varlığanday qara gözlerim. Koya koyayım iken, nişik juyum iken. Yüzümdeki sağış izlerim. Koya koyayım iken, nişik juyum iken. Yüzümdeki sağış izlerim. Varlığanday qara gözlerim. Кузяев Шәүкәт Исхақулын бала ыныклары, кыда-кыдагылары, улы Фәнис, килене Гөлшат, ыныклары Мәрьям һәм Кәрим, кыдагысы Иркә Зигидулловна, кыдасы Наил Фатихович, кыдашасы Азгат, кызы Фәния, кияве Мансур, ыныклары Эльнара һәм Илнур, кыдасы Махмуд Султанович, кыдагысы Руфия Мөкәддәсовна, шулай ук сагыну һәм әрнү тулы хәтер аркылы бүген искә алалар. Бер көн килеп, bir gün китәсе барын белсә дә, адам баласына үз якыннарын озатуы бик авыр да, кыен да шул. Әткәйебез, сөекле бабакаебыз, хөрмәтле кодабызның яшен яшнәтеп яшәгән дәртле чагында китеп баруы барыбыз өчен дә улы хәсрәт булды. Фотосурәтләрен җыйган альбомны актарып, үзебезнең кечкенә чакларыбызны искә алабыз. Әти белән әнинең иң бәхетле мизгелләре, күзләрендә шатлык ышкыннары янган вакытлар иде бу. Тиз үсеп җитеп читкә таралыштык.
Алар икәү генә салмак кына туган йортыбызда яшәп калдылар. Аларның күзләрендә бу шатлык очкыннары яңадан оныклары тугач кабынды. Инде әтиебездән дә ягымлырак, мәрхәмәтлерәк, анардан да кадерлерәк бабакайлар тагын бу җирдә бармый икән. Шул оныкларын үлеп яратып, бик сагынып каршы ала иде. Әле без килеп җитмәгән инде. Йөгерә-йөгерә мунчасын яга. Рәхәтләнеп, өй буенда чабып оныклары белән уйный. Гомердә авыр сүз, йөрәк ярандырырлык кисәтүдә ясамады бит безгә. Шул кадәр гадел иде. Үзебез бу сүзләрне язабыз, үзебезнең йөрәкләрне югалту ярасы тырнап, әрнүләр аркылы күз яшьләре түгәбез. Бик иртә алды бездән аны Хак Тәгалә. Язмыштардан узмыш юклыгында беләбез. Әмма ми аны аңласа да, күңел һәм йөрәк кабул итә алмый. Безнең очар өчен бер канатыбыз сынды. Саргайып без генә түгел, бөгелгән зифа каенда янкәебез калды. Шардуганыңа тотынып, йылы-йылы дуга кылабыз. И Раббым, бара бирешсен генә мәрхүме безгә дибез. Сине тагын бераз гына яшәтеп, әйтеп өлгермәгән рәхмәт сүзләребезне, эшләп өлгермәгән игелекләребезне эшләр идек әткәй. Бик аяныч, вакыт кирегә акмый. Балаларың ятим калды әткәй. Кышкы көндә хәбәр ишеттек. Үзебез дә сизмәдек шул аны, бер минутта очып та җиттек. Туган йортка курку басып кердек. Шомлык, тынгысызлык күңелдә. Ми аңлыйдыр, йөрәк ышана алмый. Безнең өчен һаман син өйдә. Кара кайгы кигән әмкәй каршылады. Әтиегез китте мәңгегә. Я бер Аллам, шушы әше хәбәр дөрес булган дибез соң нигә? Оныкларын сагынуга талды, бабаларын көтә күрергә. Ә без дәшми күз яшьләре түгеп, бер уй белән яндык. Соң нигә? Ятим калдык. Сынды канатыбыз, ышанычлы булган терәгем. Әткәебез, әгәр белсә идең ни кадәрле синең кирәгең. Йылмаюлы йөзең, каты сүзең, аталарча назлы карашың. Табыннарда күптән суынды ул, әнкәй салган иртәнге ашың. Җитмисең син, барчабыз кайгыда, нишләп кенә киттең мәңгегә. Китсәң дә син, калдың йөрәкләрдә, әткәй булып безнең гомергә. Шәүкәт Исхак улы Күзәевның бала аныклары һәм барча якыннарының да олы кайгысын уртаклашып, сабырлык телибез. Тыныч ятсын, алдагы җыр дуга булып яңгырасын. Туган күн бүләгең, чәчәкләр киптеләр, кипсә дә барыбер саклыймын. Сыйыныр кешем юк, сөенә алмыймын, бары тик исемең ятлыймын. Сагынам әтием, шәшимнән сыйпавың, иркәләп кошуың сагынам. Кипсә дә чәчәкләр, кочаклап сөйләшәм, аерма дигәндәй назыңнан. Сагынам әтием, шәшимнән сыйпавың, иркәләп кошуың сагынам. Кипсә дә чәчәкләр, кочаклап сөйләшәм, аерма дигәндәй назыңнан. Җире давыл тидермей, кыраулар төшерми, үстердең чәчәк күк
irkelep. Seni barda ettiğim göz yaşını tükmişe, yıladım barati güpkelep. Sağınan ettiğim şaşımdan sıpavın, irkelep kışıvan sağınan. Gitse de şeşekler bıçaklap sileşem, ayırma digendey nazığından. Hazır yaşımda başıdan süzemin, bakmavan bilsem de kütemin. Düşümde şeşekler üzesin bulunda, şul bulun yanından ütemin. Sağınan ettiğim şaşımdan sıpavın, irkelep kışıvan sağınan. Gitse de şeşekler bıçaklap sileşem, ayırma digendey nazığından. Sağınan ettiğim şaşımdan sıpavın, irkelep kışıvan sağınan. Gitse de şeşekler bıçaklap sileşem, ayırma digendey nazığından. Ayırma digendey nazığından.